Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназиядә инде 11 ел җәмәгать эшлеклесе, халык язучысы Туфан Миңнуллинның иҗади мирасын тирәнтен өйрәнү, популярлаштыру максат иткән республика конференциясе уздырылып килә. Быел ул яңа статус алды. Фәнни-гамәли чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Туфан Миңнуллин исемендәге конференция катнашучылары, сезне кайнар сәламлыйбыз. Иҗаты, эш гамәлләре белән милләтебез, аның яшәү рәвеше, гырыф-гадәтләре, йолалары сагында торган Туфан Миңнуллинның исеме еш яңгырый әлеге гимназиядә. Конференция булган өчен генә түгел, укучылар да, укытучылар да әлеге белем йортын төзеткәненә Туфан абыйга чиксез рәхмәтле. Конференцияны бик көтеп алабыз, бик сагынабыз без аны, чөнки балалар да, укытучылар да бик дәртләнеп анарга әзерләнәбез. Бүтән гимназиядә генә түгел, бүтән төбәкләрдән менә бүген кунаклар килде. Без инде быел да шулай уңышлы конференциялар үтер дип көтеп калабыз. Туфан Миңнуллинга багышланган конференциянең 18 гыйнвардан 1 мартка кадәр беренче этабы үтте. Кадерле балалар, беренче чиратта рөхсәт итегез сезгә сәлам. Тормышым булмышым дип аталган рәсем ясаучылар юнәлешендә җиңүчеләрне тантаналы ачылу вакытында укытладылар. Казан шәһәре Киров районы 135. Аның иң зур әһәмияте тәрбияви әһәмият бит. Әлбәттә, ул теге шушы конференциядә катнашкан балалар барысы да гуманитар өлкәдә әдип була дигән сүз түгел. Без иң беренче чиратта милләт баласын тәрбияләйбез. Милләт баласын тәрбияләүче конференциядә фәнни-гамәли һәм иҗади эшләр арасында журналистика аерым урында. Әлеге секциядә укучылар аеруча күп катнаша. Хәтта җиңүчеләр Казан университетының журналистика югары мәктәбенә дә килә дип белдерде даими жюри әгъзасы Васил Гарифуллин. Туфан иҗатын бүтән дөнья белә, һәм читтә яшәүче безнең татар балаларыбыз шулай ук конференциягә җәлеп итәргә кирәк. Иҗатчылар бик күп, әдәбият белән кызыксынучы балаларыбыз бик күп чит төбәкләрдә дә. Һәм инде бәлки менә безнең юнәлеш, без инде журналистик юнәлеш буенча эшлибез. Безнең юнәлешкә дә журналистик юнәлешенә дә чит төбәкләрдән килүчеләр артыр иде дигән өмет туа. Нәкъ менә шушындый конференцияләрдә чарланып, фәнни-гамәли эш белән шөгыльләнгән укучылар һөнәр сайлауда да югалып калмый. Без Туфан Миңнуллин иҗатын бик яратабыз, аның әсәрләрен бик күп куйдык. Әмма бүген без татар халкының өч кыз әкиятен алып килдек һәм аны бик матур иттереп 5-нче, 6-нчы, 8-нче сыйныфлар белән уйнап күрсәтәчәкбез. Конференциянең театр яктылыкка нурга илтә юнәлеше укучыларны сәхнәдә актер осталыгында сыный. Шифалы яңгыры, тузанлы юллар өстеннән тыпырдап, җитез генә явып үтте. Иҗади конференция бик күп белем йортларында театр түгәрәкләре ачырга этәргеч бирде. Шулай ук укытучылар да фәнни эшләрен тәкъдим итә. Миңа да менә быел 11 ел үткәрелә, миңа да ниһаять шушы конференциядә катнашу бәхете туры килде. Мин Туфан Миңнуллинның фанаты, кичкенәдән үк мине яратып үстем һәм яшемне хәтерләмим, бик кичкенә вакытта мин аның Әлмәштә Әлмәндәр әсәрендә Илсур ролен уйнаган идем, үзебезнең авыл сәхнәсендә әти Әлмәндәр булып уйнаган иде. Һәм шуннан гашыйк булып калган кеше. Һәм үзем 30 елга инде хәзер татар теле әдәбияты укытам. Мин үзем бүген катнашачак, элек балалар алып киләдер идем. Бүген катнашачакмын, утырып уйладым секциясендә. Елдан-ел офыкларын киңәйткән чара быел беренче төбәк-ара фәнни-гамәли конференция буларак үткәрелде. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.